Исәмісіз, мен Самиғулин Илдар Сабиқұлы болам. Бүгін күнде Ознақай нефет һәм газ шығару идарасында ветерандар советі рәйісі болып ішлеймін. Қысқаша ғана Ознақай халқына ғұмумен Ознақайлар аратыл кімдер біздің студияны қоры. Ознақай студиясын нефет һәм газ шығару идарасының тарихы белән таныштырып үтәр идем. Ознақай нефет идарасы 1950 елның 24 октябрында 541 номерлі скважина Ознақай ауылынан улағытта шәһәр болмай, Ознақай ауылынан 10-12 километр ерақлықта бүгін күнде Зиреклі елға ауылы яндағы дашылар янында, су яндағы 541 номерлі скважинан башлана. Бұл 541 номер не үшін? Бұл Татнефет составындағы Татнефетте болған скважиналар сонының біріншісі Ознақай районында болғанға көрі бұл скважинында өз ішлеу дәуірінде әлі бүгін күнде де ішлей. Ол территориясы анайында жиыштырылған. Экскурсияларға да баралар, кімдер тілей, кімдер білемінің қайда екен. Һәм 539 тонна нефет шығарды бұл скважина өзінің ішлеу дәуірінде. 1950 елінің 24 октябрында шушы скважинадан башланып кеткен өзіміздің Ознақай нефет һәм газ шығару идарасының тарихы шушы скважинадан башланып кетті. Һәм скважиналарның саны нумерация деп әйтегенде шушы скважинадан башланып кетті. Мұнан соңғы скважиналар енді өзіміздің территория, біздің енді мұны айтабыз. Бара Ознакайская площадь, Карамаринская площадь вертабыз, Буринилар башлана. Һәм 1956 елда 1 ноябрында Советлар Союзының Министерство нефтяной промышленности приказы негізінде Ознақай НПО-сы барға келе. Бұл нефет промышленности бойынша идара бұлайында татарша айтып айтсақ башланып кетті. Ол уақытта 692 номерлі приказ бола бұл. Һәм шушық еліні 1 ноябрында шушы Ознақай нефет идарасы кіртілі Татнефет составына 4-ші болып. Бұл мұндайында біздің скважиналар саны көбейіп кетті. Не үшін? Бүгілме райондағы скважиналарны біздің Ознақай бөлігіне көшірелер. Ішшілер саны да арта. Ішшілер саны 765 кішіге жетті. Бұл вақытта еш идараны жетекли башы Николай Алексеевич Мальцев яңадан Советлар Союзының еліміздің министр нефтяной и газовой промышленности бола бұл кіші. Қатырласаңыз, Ознақай идарасы қошында Мальцевқа бюст қойылған. Баштағы шырда, баштап жіберген шырда енді көп ауырлықлар білен башлана. Бірінші мақсат бұла, шушы идараның мақсаты нефет шығару. Мұнда тұрмыш шартлары ғаламат ауыр бола. Операторлар жетішмей, нәрсәндір, ненедір ұйышма ұйыштырсан да ең бірінші кадрлар әзірлеу мәжбүри. Һәм шушы кадрлар керек. Шушы кадрларны әзірлеу бойынша, жетіштіру бойынша, нефетні шығару бойынша шул қатлы ауырлықтар біле башлап жіберілі. Өзіміздің ұйышма мұнда жея үйреулер, лыжы біле үйреулер, тракторға шона тағып, шона біле үйреулер, қопланмаған машиналарда, әйтек бір көшсіз машиналарда үйреулер. Олар бүтінісі шушы операторларыбыз, жетекшілеріміз, мастерларыбыздың башынан өткен әйбірлер. Шуңа көре менің айтасы келе бірінші операторлар болып, біздің яқта Эмма Константиновна Касавская была. Бұл апа бүгін күнде де Аллаға шүкір әлі исән. Ондан соң екіншісі была Мәдина апа бүгін күнде шулай ук исән. Құдай тағала оларға сәламәтлік берсін. Біз енді мындай бірінші операторлар белән ыруланабыз. Һәм шушы Зиреклі елға авылының яндағы
скважиналарда біз аны ГЗУ деп айтабыз. Русчасы групповая замеряющая установка. Бірінші мастері бола Файзуллин Нәфис абый. Нәфис абый бүгінгі күнде де есен. Өзінің операторлары білән бек ярдәмшіл мастер білән зиреклі елға ауылын ол асфальт юлы ите. Оңа енді ауыл халқы бек зор рахмәтлі болып қала. Бүгінгі күнде де рахмет оқиып заңарға. Ondan soң шушы вакытларда 60 ел белән 63 елларда идара белән җитәкчелек итә Тимонин Виталий Иосифович. Бу вакытта инде скважиналар арта башлаган соң алар фонтан рәвешендә табыла башлый. Ondan соң шушы парафиннар тыгыла башлый трубаларга. Менә без сөйли торган скрипковый будка для скрипок була. Кемнәр бу скрипокның ни икәнен инде аңлый торасыдыр. Белмәсәгез, ул 1 метрлы юқады металдан ясалган, ишәбәккә тагылган, аның тирәнлеге скважина тирәнлеге карый озынлыгы 1200 метрме, 800 метрме. Менә шу скрипок төшерүләр, күтәрүләр, то есть трубадагы парафиннарны кырып эшкә чыгару өстендә шитерган бу оборудование, бу аппарат. Шуңа оннан соң инде хәзер моңардан котылу өчен чыга башлады безнең хим реагентлар. Алар төрле маркада, кайсы парафинны җибетер өчен, кайсы эмульсияны нефть составында булган. Нефть составында инде ул чиста нефть үзе генә түгел, аның составында эмульсия, парафин, ondan su, biz aytamiz менә товарный су дип әйтә. Бу тузлы су. Тузлы су инде ул вакытта скважиналар инде күбрәк чиста нефттә утыра. Шуның белән аларның эшләү дәверләре дә озак була. 1963-64 елларда идара белән Баташев идара итә башлый. Шушы елны Татнефть буенча алганда Азнакай нефть чыгару идарәсе 18,4% нефтьне Азнакайлар бирә. Һәм 1965 елны беренче тапкыр Азнакай нефть идарәсе бирә 500 миллион тонна нефтьне. Яңадан инде 1963-70 елларда идара белән җитәкчелек итә Халабирда Анатолий Степанович, Актүбә белән Азнакай идарәләре икесенә бергә 100 миллионча тонна нефть бирә. 68 елда идара тарафыннан иң югары нефть бирү бу 7,7 миллион тоннага якын нефть чыгарыла Актүбә белән берлектә. Монда инде бу вакытта Актүбә участогын белән Актүбә идарәсе белән Шагалиев Рәис Мирзахит улы идара итә. Ondan әйтергә кирәк, 1957 елда беренче качалкалар барлыкка килә. Без инде аны татарча әйтеп әйтсәк, ул сиртмәле скважина кую дигән сүз. Сиртмәле насослар куела. Менә хәзерге көндә басуларда эшләп тора торган шушы моның беренче куела 57 елда. Моннан инде 1970 елда идара яңа төрле структура күчә. Монда рецеслар барлыкка китерелә. Рецеслар районный инженерно-технический служба дигән сүз. Нефть промысллары, ППД дип әйтәбез, цех поддержания пластового давления, атлам басымын тутыраклы туту цехлары барлыкка китерелә. Һәм алар үзара bir җептә бер структурада һәм аларның бер максатлары куела. Бу вакытта Актүбә белән җитәкчелек итә 69-82 елларда Яруллин Абделфат Сибгат улы һәм Азнакай белән идара итә Сорокин Василий Анатольевич. 70 елда идараның исеме менә бүгенге кебек НГДУ булып үзгәртелә. Нефть һәм газ чыгару идарәсе булат үзебез әйтсәк. Шушы елда барлыкка китерелә бригадаларда, идараларда бригадалар һәм бригадаларның мастерлары билгеләнә һәм шушы мастерларның советлары да билгеләнә. Бу инде аңлата, мастерлар алар инде яхшы
специалисттер деген сөз. Олар үзара һәрвакыт киңәшеп, аралашып эшне дәвам итәләр. Монда бик күп үзгәрешләр кертәләр шушы мастерлар тарафыннан. Минем инде монда әйтеп китәсем килә. Мастерлардан Шагиев Әнвәр Хәмзә улын, бүгенге көндә Исән Әнвәр абый, Аллага шөкер, озак еллар мастер булып җитәкчелек итә бригада белән. Бу бригада 28-нче гызыну Ростовка районында була, Ростовка авылы районында була. 1970 елның 31 декабрендә беренче Риц коллективы җитәкчесе Синявский була ул вакытта почетный вакытыга баса 4 миллион тонна нефть чыгаруга багышланган вакыты була бу. Шушы почетный вакытта беренче тапкыр тормышка ашырыла һәм кертеп шушы yola кертеп, аннасында дәвам итә, кертелә. Һәрбер югары күрсәткечләр булган сайын, моны инде нефтьчеләр беләләр, автовокзалларда, менә без инде нефтьчеләр автовокзалларда җыелабыз. Шунда шушы почетный вакытларны озатып калалар, җитәкчеләр җыелалар, барса да 71 елда Татнефть үзенең республика буенча беренче миллиард тонна нефтьсен чыгара. Моңа шушы азнакай нефтьчеләрнең, Актүбә нефтьчеләрнең зур өлеше, аларның армый-талмый көнне төнгә ялгап эшләгән авыр хезмәтләре шушы яхшы нәтиҗә бирә. 73 елда ике идара бергә, Азнакай һәм Актүбә идаралары бергә 200 миллионча тонна нефть чыгаруга ирешәләр. Скважиналар саны 50-дән 192-гә чаклы арта. Бу инде скважиналарны бораулау идараларының уешкан төстәге эшләре. Бу Матвегрин, Гәрәй Бахмановлар, аларның авыр тырыш хезмәте. Булар инде икесе дә социалистик хезмәт геройлары исеме алалар. Бу инде Азнакай халкы өчен, Татнефть халкы өчен бик югары күрсәткеч. Моның белән бу бораулашлар белән инде без әле бүгенге көндә дә горурланабыз. 73 елда ике идара, Азнакай белән Актүбә, 200 миллионча тонна нефть чыгарга иреште. Хәзер үзебезнең җир асты ремонты ясаучы предприятиеләр үзләренең эшен башлап җибәрделәр. Булар инде үзләренә күрә безгә зур ярдәм, хәтта алар ошо нефть чыгаруга үзләренең өлешләрен яхшы яктан кертә башлады. Шу ремонт вакытларын кыскарттылар. Аннан шушы ремонт скварларның саны артты, бригадалар көннән-көн камилләшә башлады. Бер сменадан 2 сменага әйләнде шу бригадалар, аннан 3 сменага әйләнде. Но яңадан тора бара шу скварлар, шушы бригадалар 2 сменага калдырылды. Шулай итеп без эшне үзебездә дәвам иттек. 1974-85 елларда идара белән идара итә башлады Старов Евгений Игнатьевич. Һәм 74 елда идара Всероссийское общество охраны природы медале белән бүләкләнә. 1979 елда Азнакай нефть идарәсе һәм Актүбә нефть идарәсе белән берлектә 300 миллионча тонна нефть чыгара. Бу вакытта инде 884 скважина була, 62 газовый спутниклар була, һәм 19 газону барлыкка килә һәм төзелә. Монда инде бу шушы объектларны төзү ул бик күп зур чыгымнар сорый. Моңарга үзебезнең специалистлары, үзебезнең инженерларыбызның, үзебезнең нефтьчеләр коллективының армый-талмый эшләү нәтиҗәсе дип аңларга кирәк. Һәм ул шулай да шушы елда Рицлар нефть һәм газ чыгару цехлары итеп үзгәртелә. Бүген инде бездән СДН-га цехдобычы нефти и газа дип, аңышы алар Риц булып йөриләр. 1957-88 еллар арасында Азнакай нефть, Актүбә нефть белән берлектә бөтен союз социалистик ярышта катнашып 174 тапкыр призлы урын алалар. Шуның 101 очрагы, 101 урыны беренче урын була.
бірінші орынна яулайлар. Маңа инде бүгінгі күнде де біз әлі ғұрырланабыз. Шушы Татарстан нефтчілері, маңа инде Ознақай нефтчілері, Оқтөбе нефтчілерінің өзлерінің зор үлеш кіртулері білән шушы бейіклікні яулай алғанға. 1991 жылда Ознақай нефт 400 миллион тонна нефт шығаруға еріша. Бұл вақытта идара білән Фасхетдинов Әқтәм Ағылам олы һәм Оқтөбеде Ишкаев Рубил Калимулла олы идара етелер. Ondan soň aýtyrak gerek 2007 ýylda Oznaqay neft idarasy bilen birlikde kollektivning uyuşkan tüşde tırış işlevleri netijesinde 3 milyard tonna nefit çıgarat Tatnefit. 2019 ýylda Oznaqay nefit üzegine çıgara 500 milyon tonna nefit. Bunu indi bizni teknikler zor gururluk aytып sizemiz, zor gururlukda beriyoruz özümüzge. Bu nefitçiler için tügül, bu bütün Oznaqay halkına mında aytyrak gerek. Şuşa tırışlıkta bizning nefitçilerin balalarını okutgan okutuşlar, iyestilerdagi, bokşalardagi terbiyeçiler, onlar da zor ölüş kirtler dep aytasım kile. Onlarga da menem aytasım kile bek zor rahmet. Irlerin turmuş iptaşlarin qaysa günni tün ortasında qayta turgan, qaysa günni ertengine sutkilap işap qayta turgan qarşı alıp, onlarni qaytını aşağı hazırlap, onlarning işke şap ketkende bitke aşarlarına soňplaryny tuturup çıgarıp jibererler. Rahmat sizge, men indi muna köpden aytyrga ýerlerim hem 1915-20 ýyllara da Oznaqay nefit idarasy bilen Zaratov Marat Mars uly idara ýete. Bugün günde aytyrak gerek bizning maqtanarlygymyz da bar. Şu şahatly beýiklikke erişkäç, bu bütün respublikada da bunday hal tügül. Hem şu idara hiç uyuşkandan soň bizning barlykka kile veteranlar soweti. Şu veteranlar soweti bugün günde de işlep kile. Ol indi başlangıç uyuşma diýip bitirdiler. Ol общественный şahı diýip, общественный organizasiýa. Bugün günde 1265 veteranımız var. Olar şuşa nefit çıgaruga, şu Oznaqay turmuşyna zor ölüş kirtken kişiler mına bugün günde Oznaqay şäherine gene garagas. Oznaqay şäheri muzey uramlary şekilli, muzey şäheri şekilli. Şeýtan kilisler şok gatyp til şart adap keteler bizning Oznaqayny körgeç. Mına Oznaqay halkynda, Oznaqay halky jetekçilerinde zor ölüşi hem şuşa motorlukny, şistalykyny dowam etүү, hem şuşa motorlukny tutup, şuşa ýugarykdagına toktalyp kalmaska hamanda kamilleşdirүү özübizden tura. Ondan aytyrak gerek şuşa veteranlar soweti işleýinde profsoýuz uyuşmasy bilen bugün günde Oznaqay profsoýuz uyuşmasyny jitekli Şaýdulyn Rafael Ferit uly, oňa özüniň hyzmat ýoluny başlady. Men şuşa ülkede Hasanow Rafis Kabir uly bilen olar bek zor ýardam etdiler. Gümümen idaraga kirgende qaysa bölükge kirip ýardam sırasında meňe ýok dep aýtyşy ýok. Her birisi ýardam eterge tyrşa. Men indi mümkinlikden faydalanyp olarga zor rahmetimni jetkirem. Şuşa özübizning veteranlar soweti özübizning veteranlarga her wagt ýardam goly suzu ýagynda bildiralgança mында indi aýtyp öterek gerek. Material ýardamy, kimgedir finans ýardamy barşynda bildirge tyrşabys, tileklerin öterge tyrşabys. Ondan aýtyp öterek, aýtyp ötesim kile menim bu kişinde biribizde dünýäde mäňilikke kilmegen. Barybızda ahiretde köşesi qaşandır manyň wagtygyna türlü kişiniki türlüçe. Şoňa ýerdam gerek bolganda men indi özümniň veteranlarga da aýtdym. Günniň sutkynyň löbü wagtynda meňe şoltarata alasyz. Bugün günde men aýtyrym şuşa hyzmatny ýygyşdyrgan Oznaqay ýigiti Salawatka turmuş iptaşy Gülzariýa olar bütün bizning
капризны, bütün bizning tilakni yerine yetkirib, Tatarlar bolsa, musulmonlar bolsa, musulmoncha, xristian dininde buluşlar üçün xristian dinini bilip, yaxshilab yordam etalar. Ondan aytib o'tara kerak, yubileylar biz endi boramiz 90-95 yaşlık yubileylarga. Ondan soğuş veteranlarına barabız her yılını, onların indi kütüp duruyoruz. Soğuş veteranlarından bir gün eksik kaldım indi. Bugün de azına kaynifet emgaz idarasında Ivanov Nikolay Grigoriyevich 14 dekabrning 1925 yılda doğan. Bugün de isen. Ol indi halini indi bilişip duram. Allah'a şükür. Bir mingnete kurşularda, yakın tirelerde. Ondan gazete, jurnallarga yazdırу. Bizning veteranlarga kimlarga 85 hem yuqoriroq olarak yaşta hem invalidlarga birinchi, ikkinchi, uchinchi gruppalı invalidlarga Maya gazetesine biz idara tarafından yazdırarız bularni. Ondan bizning Sovetda bizning o'tira turgan zdaniyada deb aytganda 2 bilyard üstelimiz var, bir şaşkı şahmat zalımız var, hem bir tenis zalımız var. Şimbe ömeleri ötkərəmiz veteranlar bilen Oktoberler indi aytik şiflakka aldılar şirkav bilen Məşət teritoriyaсын, hem özlerinin Sovet veteran teritoriyaсын, Oznakay veteranlar indi Zirezünden yuqqa şıqqan ağullar yaşav ağulu, hem Zirikli yılğa ağullarının ziyaratların Biz ağıl halkı bilen, veteranlar bilen yığılışıp emeler ötkərəmiz. Dağı bir aytasa kelgen sözüm var. Yubileyler alın barabız ekskursiyaga. Boyunda özümnің işke bik ola yük alı bu. Çünkü ola yaşta yoldan aşağı bilmez, yollar yarak. Elimle şu şekillerde barıp kayttık. Udmurtiyanın baş qalası bulgan İjau şəhərine. Bunda 39 kişi vardık. 3 tapqır oşatını yıştırdık indi. Ertəngi aş bilen kişki aşına Monaykada hem Abitna İjevski şəhərinin özünde, İjau şəhərində. Bunda bulduk legendar avtomat konstruktoru Mikhail Timofeyevich Kalashnikov muzeyinde bulduk. Ondan soң Şirkovda bulduk. Ondan soң bulduk Şoша Mikhail Timofeyevich Kalashnikovның turgan yurtында bulduk. Şuşunda bardık zooparkka mаңайында барған ветерандарның көңілләре булдылар. Рәхмәт әйтәләр, хәзер дә шарап рәхмәт әйтәләр. Маңайында мин рәхмәтлемен үзебезнең иңгезу нефть һәм газ чыгару идарәсе җитәкчелегенә. Безнең инде финанс ягыннан да автобуслар белән дә алар ярдәм итә. Минем монда аерып әйтәсем килә Шайдуллин Рафаил Фәрит улына. Ул ярдәм итә һәр вакыт. Сұрап тұра, нинди ярдам керек, нәрсе эшләйбез, нишләйбез, нәрсе кирәк, кайсы вакытта. Мин инде аңа рәхмәтле. Безнең һәр атнаның җомга көнне Совет ветеранов зданиесендә, үзебезнең зданиедә килә врачлар, әлмәттән дә киләләр, Ознакайдан үзебезнең врачлар да килеп прививка ясаталар. Кемнәр тели, һәр атнаның җомга көнендә иртәнге 7-дән киләләр врачлар, килеп прививка ясата аласат. Прививка бушка. Үзегез белән паспорт кирәк була һәм страховой полис. Һәм соңгы сүз әйтеп инде барыгызны да Ознакай шәһәренең 90 еллыгы һәм нефть һәм газ чыгару идарәсенең 63 еллык юбилее белән тәбрик итәм. Барыгызга да сәламәтлек, озын гомер һәм бәхет телим. Сәлем сезгә искән таң җиленнән, сәлем сезгә бәхет гөленнән, сәлем сезгә барлык дуслардан,
Сәлем сезгә, Моңнар иленнән. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Бәйрәмегез котлы булсын тапшыруын башлыйбыз. Һәм инде әлбәттә безгә килгән беренче хатны сезнең игътибарыгызга җиткерәбез. Безнең әтиебез Дәүләтов Илгизәр Дәүләтшә улы 1931 елның 13 июлендә Галимовка авылында дөньяга килгән. 3 кыз туганы белән үсәләр алар. Әтиебез үзенең туганнары, яшьтәшләре, дуслары белән сугыш вакытының ачылыгын да, авырлыкларын да бергә кичерәләр. Бик иртә эшкә җигелергә туры килә. Атын да җигә, үгез белән җир тырмаларга да туры килә. Нишләсеннәр инде? Ил белә килгән хәсрәт, борчу бит. Әтиебез безнең югалып кала торганнардан түгел, авырлыкларга түзгән ул. Армия хезмәтендә дә 3 ел хезмәт итеп, Хабаровск өлкәсендә хезмәт итеп, туган якларына әйләнеп кайта. Чаллы шәһәрендә комбайнчы, тракторчы курсларын тәмамлап, көчле бүләк авылына кайтып, үзенең хезмәт юлын башлаган ул. 1956 елда Таллы бүләк кызы Гөлҗиһанны очратып, чәчләре чәчкә бәйләп, тормыш корып җибәрәләр алар. Чит җирләрдә озак тора алмыйлар, туган якларына юл тоталар. Шул кайтудан башка бер җиргә дә кузгалмыйча, 1 май авылында гомер итәләр. Әтиебез гомер буе эшенә, хезмәтенә тугры булып, җанын да кызганмыйча эшли дә эшли. Шуңа күрә аның бик күп мактау грамоталары, коммунистик хезмәт ударнигы, хезмәт ветераны һәм башка бүләкләре өебезнең түрендә урын алып торалар. Әниебез генә кече сеңлебез белән арабыздан бик иртә киттеләр. Урыннары оҗмах түрләрендә булса иде. Әтиебез шул авырлыкларга да бирешмичә, әкрен генә дөнья көтә. Яз башыннан кара көзгә хәтле урман сахраларда йөри ул. Җимешен җыя, себеркесен әзерли. Ходай Тәгалә берүк аны сәламәтлегеннән ташламасын иде. Әле бүгенгесе көндә дә олы кызы Гөлназира белән бакча утыртып, яшелчә, җиләк-җимеш үстереп, кызларын сагынып көтеп яшәп ята. Без дә кызлары, кияүләре, оныклары ешрак кайтып, хәлләрен белешеп торабыз. Хәзерге көндә әтиебезнең тагын 10 оныгы, 14 оныкчыгы да кайтып керсәләр, нур өстендә нур була. Әтиебезгә алдагы киләчәк көннәрендә бары сәламәтлек, уңышлар, бәхет, шатлыкка илтүче якты иртәләр генә телибез. Утлар, сулар кичтең, батмадың, авыр еллар буйлап атладың, бирешмәдең җилгә, буранга, чын мәгънәсендә кеше булганга. Чәчләреңә шул керсә дә, әти, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә, кадерлебез, авырмыйча, син дөньяда безгә берәү генә. Иң изге теләкләр белән барлык балалары тәбрикләде. Хөрмәтле Илгизәр абый, сезне күркәм, матур, олы 90 яшегез белән тәбрик итәбез. Бәхетле булып, сәламәт булып, менә шундый зур гаиләгездә бик күп оныклар, оныкчыклар арасында балаларыгызның кадерлесе булып, яшәргә сезгә насыйп булсын иде. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшә безне улы,
düşkən deyib Üpkələməli yıllarına Öyümüzün üzəgi sinəti Ailəmizin yürəgi sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışımız büləgi sinəti Öyümüzün üzəgi sinəti Ailəmizin yürəgi sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışımız büləgi sinəti Şayan babaylarının in şayanı Əybət babaylarının Əybətdir Bülək bulsun Əli bu jırыбыз Onuqlarının siğa Rəhməti Öyümüzün üzəgi sinəti Ailəmizin yürəgi sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışımız büləgi sinəti Öyümüzün üzəgi sinəti Ailəmizin yürəgi sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışımız büləgi sinəti Barımızın dirəgi sinəti Yazmışımız büləgi sinəti Алдағы құтлауыбыз Садыков Данир Рамил улын құтлап яңгырыячак. Син булганда біз бәхетле, синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул. Сиңа озын, озак гомер телибез. Уразай авылында туып, бүгенге көндә Лазнакай шәһәрендә яшәүче кадерледән кадерле ирем, яраткан әтием Садыков Данир Рамил улының күркәм юбилее. Җир йөзендәге иң изге теләкләр, йөрәктәге иң гүзәл хисләр белән аны кайнар котлыйбыз. Барлык ният максатларың гамәлгә ашсын, һәр эшеңдә уңышлар юлдаш булсын. Якыннарыңның игътибарлы карашы һәм мәхәббәте күңелеңне җылытып торсын. Яхшы вакыйгаларга бай булган тулы, тыныч тормыш телибез сиңа. Йылдан-ел тормыш тәҗрибәң, төпле акылың тулыланып торсын иде. Бер сүз белән әйткәндә, күп еллардан соң да мин бәхетле диеп әйтерлек булсын. Җаным минем, кадерлем Данир, безне күкләр очраштырганына мин бик сөенәм. Безне кавыштырган язмышка тагын бер шатланам. Син миңа бу тормышны бөтенләй башка яклап ачтың. Син миңа мәхәббәтнең нинди икәнен тоярга, аңларга, ул хисне татырга өйрәттең. Икәү бергә тормыш дигән давыллы, җилле, яңгырлы, шул ук вакытта бик матур, тирән күлне бергә тигезлектә кичәргә насыйп булсын иде. Әти-әни диеп üzülеп торучы, өебезнең яме булган балаларыбызга да бергә куанырга язсын иде. Без сине яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәхмәт, Данир, барысы өчен дә. Без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта, тормыш ямьле, тик син булганда. Иң изге теләкләр белән барлык туганнары исеменнән тормыш иптәшең Гүзәл кызың Айсылу котлады. Хөрмәтле Данир әфәнде, бәйрәмнәрегез, юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Гомерләрегез бәхетле, бәхетләрегез гомерле булсын. Xuday seni яшьлек соқмағынан узганда
Yaratığım keşi orta bara Mыңlı жырым таңда созғанда Yazlar bulur geriden күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Серлі көзлеріңді яраттым Yazlar bulur geriden күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Серлі көзлеріңді яраттым Иннәре біз болсын бізге тірек Юлларыбыз болсын гел ұртақ Жеміш ағашы біз шәшек қоймас Тегізлік тәғімір біз болсақ Yazlar болыр керден күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Серлі көзлеріңді яраттым Yazlar болыр керден күңеліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Серлі көзлеріңді яраттым Язмышыма рәхмәтлемен бүген Бәхет көтем килер көндә дә Безнең сөю мәңге янып тұрсын Аяқтысы болып төнләдә Yazlar булып керден күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин ғашиқмын Серле күзләреңне яраттым Yazlar булып керден күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин ғашиқмын Серле күзләреңне яраттым Моңсу күзләреңә мин ғашиқмын Серле күзләреңне яраттым Туган көннәр килә елга бер генә, туган көннең кадерен бел генә. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген үзләренең гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәркемне тагын бер кат бәйрәмнәре белән тәбриклибез. Бәхетле яшәгез, һәр мизгелдән ям, тәм табып, якыннарыгызны сөендереп, бергә яшәргә насыйп булсын сезгә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, сау булыгыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор».
от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Ознакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Ознакаева. Отправление из Ознакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес: улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.